Xeyirli kеш, hürmetli tamaşaçılar, studiyabız qonaqları. Sizni üzünçəlikli, istəlikli çıxarılışda sələmləvimə şadman. Bugünkü efirini zor yanılıqdan başlayırız. Bugün min, Almaz Qafiyatov, Dayanı nöqtəsi tapşırığında şənligimni yumğaqlayım. Həm sizдің bilən sağbulaşam. Alğataba studiyada proyektinin yanılı barışları Albert Shakirov bilən Luiza Zakirova işləyəcək. Rəhim etiniz xizmətdaşlar. Бик зур рәхмәт, Алмаз. Чыннан да хушлашмыйбыз, саубуллашабыз гына, һәм сине спорт мәйданнарында кабаттан күрербез дигән өметтә калабыз. Әлбәттә, яңа башлангычларыңда зур уңышлар. Бик зур рәхмәт сезгә дә уңышлар. Элемтәдә булый, Алмаз. Нәрсә, Луиза, башлыйбызмы? Аллага тапшырдык. Рәсәйнең Дәүләт Думасы депутатлары һәм Федерация шурасы сенаторлары тарафыннан әледән-әле рус телен чит ят сүзләрдән арындыру мәсьәләсе күтәрелеп килә. Аларның сүзләренә беренчеләрдән булып эшмәкәрләр колак салды булса кирәк. Чит илчә аталган күп кенә оешмалар исемнәрен русчалаштыруга кереште. Бу чираттагы шау-шума әллә замана таләбеме? Йөзләрчә миллион кеше сөйләшкән рус телен саклау һәм чистарту кирәк икән. Татар теле ни хәлдә? Бәлкем безгә дә туган телебезне тикшереп чыгарга вакыттыр. Хәерле кеш, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында үз фикерегезне тимәләр ашада белдерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, кызыл килешмәү билгесе. Чыннан да күптән түгел генә берничә компания үзләренең исемнәрен русчага үзгәртте. Әйтик, Wildberries ягодки булды. Моңа ияреп Казан Экспресста Татары Везут дип исемен алыштырып куйды һәм яхшы таныш барыбызга да Иннополис шәһәре Новоград дигән исем сайлады. Менә экраннарда күренгәнчә, чит телдәге атамалар безнең илебезне басып алды кебек. Данил, бушлаймы, әллә без кабартабыз гынамы? Басып алды дисәң дә буладыр инде. Ни өчен дигәндә, урамга чыгып карасаң, бөтен җирдә латин хәрефләре белән язылган атамалар. Һәм без шунысы бераз гаҗәп тоела. Без монда гадәттә татар телен яклау буенча инде тапшырулар яздыра идек. Менә рус телен яклап тапшыру да эшлибез. Шул көнгә килеп җиттек дияргә дә була. Без монда тел чисталыгы турында сөйләшәбез һәм шул исәптән татар теле турында да. Рус телен чистарту турында сөйләшүләр бар. Татар теленә без моннан нинди уңай якларны ала алабыз икән соң? Син сүзне башлаганда әйттең бит, Альберт, шаукым гына булдымы дип. Чынлыкта бу шаукым гына булды, чөнки алар кире кайттылар аннары үз атамаларына. Шулай бит, бу беренчедән. Икенчедән, бу оешмалар, алар ничектер коммерциядә корылган оешмалар, аларга беренче урында нидер тел саклаулар түгел, игътибар кирәк. Менә хайп кирәк. Бу бер маркетинг адымы дип күзаллыйм. Ләйсән, алайда уйлап карасак, менә кире кайттылар бит. Бер шул инглизчәләштерелгән исемнәрендә калдылар. Димәк, инглизчә аталган әйбер безне күбрәк кызыктыра булып чыгамы инде. Ни өчен татар исемнәре бу очракта читтә кала? Аларның кайтуы мөгаен инглизчә күбрәк кызыктыру юлыннан түгел, киресенчә аларның традицион исеме иң башта ук инглизчә булуындадыр бәлки. Чөнки ул Данил дөрес әйтте, маркетингда шундый алым бар, ягъни яңа ниндер товар чыгарганда аңа күбрәк игътибарны җәлеп итәргә кирәк булганда, гадәттә һәрбер компания менә шундый бер алым куллана һәм ул нормаль әйбер. Аның ребрендингы да бар, рестайлингы да бар, ләкин бу ишакта бу икесенең берсе дә түгел. Бу бераз гына шундый вируслы схема, ягъни менә шуңа кушылып алып, әз генә шаулап алу һәм яңадан үзеңә күпмедер дәрәҗәдә берничә көнгә, берничә атнага игътибарны җәлеп итү генә. Ләкин мин моны теге инглиз телендәге аларның атамалары дөресрәк дип санамыйм, чөнки ул башта ук, мәсәлән, шул Wildberries, ул бит инде аның чыннан да тәрҗемәсе җимеш, ягодки. Ләкин ул халык теленә инде Wildberries булып кирип калган һәм аны ягодки итеп күпме теләсәң дә син аны кертә алмыйсың. Һәм шул Казан Экспресс бу теге Казан атамасына гына бераз гына бәйләп Татары Везут дип аны үзгәртеп алу һәм билгеле аның кайтачагы көн кебек ачыгы. Ул 1-2 көнлек кенә шундый бер алым. Сорауның икенче ягы да бар. Гафу ит, Луиза, сорауның икенче ягы да бар. Дәүләт Думасында бу чынлап сөйләшенә торган мәсьәлә һәм руслаштыруга таба 100 тотачакбыз дип әйтте, мәсәлән, Вячеслав Володин. Султан, бу уңайдан эшмәкәр кеше буларак, әгәр дә сиңа үзеңнең Түбәтәй дигән брендыңны шляпа дип үзгәртергә кушсалар, мәсәлән, тел ягын үзгәртергә дип әйтсәләр, син моңа ничек карар идең һәм бу мөмкин эшме гомумән? Түбәтәй дигәндә инде безнең шулай булса да безнең җиңел исем бар Түбәтәй диергән. Ну, урысларга ул җиңел бит, алар аңлар.
Бұлай ғымымен біз башынан ук эш телдә үзебезнең исемебезне уйладык. Инглизчә ничек атала ул? Түбәтәй дип. Хәрефләре генә башка. Әйе, хәрефләре инглизчә. Аның төрлечә инде әйтәләр. Чит телдән килгән кешеләр кайсылары Тубатау дип укыйлар, кайсылары Түбәтәй дип. Ничек җайлыгы инде Ничек җайлы, әйе. Университет вакытында бәхетләнеп Бекстел дип укыйлар. Мәскәүдә дә шулай әйткәннәр бар, әйе. Ләкин булай гомумән инде безнең идеябыз, безнең фикербез шушынарда татар телен, татар әйтик безнең милли әдәпләрне кызыкча моментларны кешеләргә җиткерер өчен. Шуңа күрә мин монда Ләйсән белән килешәм. Кайсы бер вакыт син маркетинг өчен ничек әйтик инде теге кушасың татар милли моментларын, әйтик инде шундый кызык моментларын. Һәм син истисең анарга ниндидер хайп тенденция истисең. Чөнки теге каты безнең теге милли әдәпне генә алсаң, кайсы бер кешегә ул аңлашылмыйча да калырга мөмкин. Менә сез шулай эшләдегез дә бит инде. Сез үзегезнең милли ризыкларыгызны алдыгыз да бургерлар истәп куйдыгыз. Кысты бургерлар барлыкка килде. Кысты бургерлар бар. Менә бу татар атамалары, алар бар, менә сезнең кебек эшмәкәрләр аларны булдырып тора. Без экраннарда да хәзер күрә алачакбыз андый атамаларны. Менә эшмәк урыслаштыру турында гына сөйләшмик әле. Эшмәкәрләр, мәсәлән, татарлаштыруга керешсә, эшмәкәрләр моңа барырмы, татарлаштырырмы менә үз атамаларын, Солтан? Шундый кагыйдә керсә дисезме? Мәсәлән, юк, мәсәлән, инглиз исемнәрен түгел, татар исемнәрен алырга тәкъдим итсәләр, аларга файдагамы бу? Монда карарга кирәк нинди сферада. Чөнки төрле сферада төрлечә, безнең сфера ул туристлар белән бәйле. Шуңа күрә туристлар Казанга килгәндә, Татарстанда килгәндә, алар эзлиләр милли әйберләрне. Аларга ул кызык. Бу сезнең үзенчәлек буларак әлбәттә күп кешене җәлеп итә торгандыр. Ләкин Илгиз әфәнде, шулай да бу өлкәне карыйбыз икән, Казан шәһәре ни дәрәҗәдә татарча булып күренә икән килгән кешегә? Килеп күрүдән латин хәрефләре белән каршы алмыйбыз. Сез аны үзәк урамнардан йөрсәгез күрәсез, ул Гирлянда сыман. Анда рус атамасы да бар, татар атамасы да бар, шулай ук инглиз атамалары да бар. Инглизчә хәрефләр белән язган татарчалар да бар. Ансы да бар. Мәсәлән, менә мин үзем шәхси рубрикага барган вакытта Даваника дигән кафеда күргән идем. Айбикалар бар. Басып алдылар безне. Күрше Башкортстанда туган ягымда Наичка дигән кафеларда күргәнсез. Буламы берәр ничек? Менә эшмәкәрләргә әйтеп буламы? Егетләр әзрәк уйлабрак эшләгез инде. Аңлашыла ки, Султан дөрес әйтте. Анда бренд мәсьәләсе бар, һәм инде игътибарны җәлеп итү мәсьәләсе дә бар. Менә ике тапкыр хайп сүзе ишетелде, аның эквиваленты бармы икән? Менә аны да ишетәсе килә. Шау-шау дип әйткән мәсәлән, эквивалент дигәндә аны кулланырга була. Кем җаваплы? Кем контрольдә тота моны? Айбикаларны, давайникаларны? Беренчедән карагыз, безнең дәүләт телләре турындагы закон бар. Аны онытмаска кирәк, аның үтәлешен тикшергә кирәк. Махсус комиссиялар булдыру мәсьәләсе дә көн үзәгендә торырга тиеш. Моны инде менә без беләбез, мэрия, безнең Казан мэриясе йөрде урамнар буйлап, аны барсында билгеләп чыкты, күрсәтте. Әмма һәрбер эшмәкәргә ниндидер сылтама яки аны мәҗбүр итеп булмый, чөнки аның үзенең хукукы бар. Мәсәлән, әйтик, ул уйлап чыгарды икән Атлантида дигән исем. Ул аның фирмасының исеме. Аның хәзер эквивалентын табып буламы, юкмы, анысы икенче мәсьәлә. Бу юридик яктан. Юридик яктан. Монда инде мин ничек күрәм бу мәсьәләне? Менә без җыелдык, без минемчә менә монда студияда экспертлар, белгечләр, монда стандарт мәсьәләсе. Бәлки безгә стандарт булдыра кирәк. Булырга тиеш минемчә. Султан, сез каршы булдыгыз бугай? Каршыдан түгел, без Түбәтәйдә нәрсә эшләдек? Без безнең маркетинг командасына без җидек филологларны, татар филологларын, төрле кешеләр бар кешеләр кем эшли академиядә, бар кешеләр кем институт историяларда эшли, тарих институтларында эшли, һәм бар кешеләр кемләр блогерлар, активистлар, татар активистлары. Без аларны җыйдык шундый комиссияга, һәм алар без яңа фикерләрне уйлап чыгаргач, яңа блюдалар булсын, яңа ашамлыклар, яңа ниндидер сүзләр, яңа исемнәр булса, алар аша уздырабыз һәм без аны тәрҗемә итеп чыгарабыз. Шундый теге миннән Мондый мөмкинлек булса, әлбәттә, бик яхшы. Рифат әфәнде, татар теле ни дәрәҗәдә шүпләнгән бүгенге көндә чит сүзләр белән? Менә бу тенденция бу гомумән менә шушы исемнәр үзгәртүеме? Ни өчен менә инглиз телендә куярга телиләр? Менә бу турыда уйларга кирәк. Без монда ничектер эшмәкәрләргә басым ясап түгел, ә менә халыкның үзеннән чыккан әйбер бит ул. Димәк, халыкка шундый исем кирәк. Ул ошыймы ул? Әллә без татар теленнән кимсенәбезме ул? Әйтик инде менә инглиз хәрефләре белән язып куйсак, ул күбрәк кызыктырыр кебекме ул безгә? Әлбәттә инде, чөнки бит инде дөньяда күбрәк инглиз хәрефләре белән язалар, шуңа күрә инде әлбәттә.
Димәк, ул глобальлерак дигән сүзме инде, Данил? Рифатның фикерен җүпләп кенә әйтәм. Монда бит әле менә бу оешмалар барысы да ниндидер товар яки хезмәт күрсәтә. Шулай бит, товар тәкъдим итә яки хезмәт күрсәтә. Без монда сыйфатка барып чыксак, димәк, алар менә гомумән халыкта чит ил товары һәм хезмәте сыйфатлырак дигән әйбер урнаша. Димәк, мин Спрос күбрәк. Ул стереотип кына да түгел, бәлки ул чыннан да шулайдыр. Менә мәсәлән, нинди товарларны без әйтә алабыз, мәсәлән, чит илнекеннән безнеке яхшырак дип. Машиналар яхшыракмы безнең, анда техника яхшыракмы, башкасымы. Һәм аңлашыла ки, табигый кеше эшмәкәр үзенең оешмасын ачканда, инде алдан ук шундый югарырак планкала үзеннән-үзе чит ил атамасы белән атап. Чит ил атамасы бар икән, димәк, ул сыйфатлы дигән сүз инде. Монда бер момент бар шундый. Бер яктан без гелдә глобализация артыннан чапсак, без гелдә шушы теге татарлар теге, нәрсәдер эшлиләр инде дип шундый фикердә кеше булырга мөмкин һәм клиентлар шундый фикердә булырга мөмкин. Ләкин кайсы бер заман теге контр адымнар ясап, менә без төбәтә әйтеп куштык, кайсы бер әйберләрне үзебезчә эшлибез, маркетингда да үзебезчә эшлибез. Аннарсын бераз вакыт узгач, менә безгә 7 ел булды бу елны. Бераз вакыт узгач, без бүген күрәбез, ул теге минем генә фикерем түгел, без карыйбыз статистиканы, карыйбыз нинди компаниялар, нинди результатлар ясыйлар. Без инде менә Казанда 4 иң зур бар әйтик компаниялар, шушы ашамлыклар, ризыкларны булдыра торган, алар эшесе Американыкы. Һәм инде без шул 4-сеннән әкрен генә 3нче урынга чыгабыз. Һәм инде менә бу нәтиҗәләр турында без кыска вакытлы рекламадан соң сөйләшербез, безнең белән калыгыз. Туры эфирда Таяну нуктасы тапшыруы без дәвам итәбез. Һәм менә кунакларыбыз арасында район җирлегендә эшләүче эшмәкәр дә бар. Ул Адель, менә сезнең кызыклыгына, оешманың исеме кызыклыгына ул күршеләр. Менә сез район җирлегендә эшлисез, билгеле, монда татар мөхите күбрәк. Шул ук шәһәрдә эшләсәгез, сосед дип кушар идегезме? Шул ук атамагызны калдырыр идегезме? Ничегрәк? Шул ук исемне калдырырак, наверное. Чөнки күңелле исем бит. Нәрсә кирәк булса да күршегә керәсең инде? Вот шуннан уйланып чыкты инде ул менә шул исем, теге уйлап утырганда компания исемен теге дус малай белән сөйләшеп утырадык тагын. Инде кая киләбез баштан инструмент артыннан? Күршегә кирип китәбез инде. Вот шуннан булып. Менә район җирлегендә татар атамалы оешмалар алар күпме? Менә чагыштырсак, бәлки чит телдәге атамалар күбрәктер. Менә район җирлеге турында сүз бара. Районнарда күбрәк, конечно, татарлар. Татарча сөйләшә торган кешеләр. Менә бу уңайда, мәсәлән, Султанбек хәйләкәр кеше булып чыкты. Әйе түбәтәй дип атаган, ләкин менюга куйсалар, сен кыста бургер мәсәлән, әйеме? 3 пешмәк фри. Бу минем бераз гына теге ашуны китерә инде әлбәттә. Чөнки без нәкъ шуның турында сөйләшәбез. Теге татарча әйткәндә инашым ивашым килеп чыга. Илгиз әфәнде, бу баладан котылу өчен менә шул стандартны кертәбез икән, аны үтәү ни дәрәҗәдә мәҗбүри була ала? Ул закон нигезендә генә үтәлә алачак. Бәлки безгә менә шул стандартны керткәннән соң аны законда карар кирәк һәм комиссиялар төзергә кирәк. Әйтә аласызмы, иң татар йөзле шәһәр нинди? Күзәтүләр буенча алай теге беренчелекне алучы юк. Чөнки менә чуарлык ул бөтен җирдә дә бар. Шаллыда күбрәк дип әйтәләр. Татарча мәсәлән, Әлмәттә күргән бар минем бик күп татарча атамаларны. Юк, алай дип әйтмәс идем. Чөнки анда да урыны белән менә бер генә атама барлык теге беренче тәэсирләрне кисеп ата. Андый моментлар бар. Ләйсән, ни өчен каршы сез канун нигезендә дигән? Терелек турында бер канун бар инде, ләкин кызганыч ул күп еллар дәвамында үтәлми һәм хәтта без үзебезнең туган шәһәр булсынмы, ул Казан булсынмы, башкала булсынмы, күз салсак, без хәтта менә шушы гади генә атамаларга да рәт кертә алмадык кызганыч. Менә ул канун үтәлми дигәндә ни өчен? Ни өчен икәнде әйтәм. Менә Солтан сөйләп китте, мәсәлән, алар бик күп филологлар җыйганнар, үзләренең компанияләрен ачканда. Башка эшмәкәрләр ничек итә? Алар башта бөтен концепциясын уйлап таба, брендны барлыкка китерә һәм иң ахырда гына, чөнки бер канунда язылган шундый бер момент бар, аның тәрҗемәсе булырга тиеш, менә шушы илмә токтада. Һәм алар беләме ул татар телен ул кеше белмиме? Һәм иң кызыгы, аны бит инде кемдер тәрҗемә итә. Һәм менә шушы дөрес түгел итеп тәрҗемә ителгән илмә токта чыгып шәһәр урамында
матурлап безнең күз алдыбызда еллар дәвамында эленеп тора. Беләсеңме ни өчен шулай килеп чыккан? Менә минем үземнең күзәтү ясаганы бар. Әгәр дә оешманың җитәкчесе шундый милли җанлы шәхес икән, ул вакытта Элмәтоктада да хата булмаячак, ул вакытта ширкәтнең исеме дә татар булачак име? Ә менә җитәкчелек ничектер татар була торып та маңкыр булса, ул вакытта тәртип булмаячак. Нәрсәдән башлый? Менә профессионалдыр. Милли җанлы җитәкче Хәтта карагыз, профессиональ беренче чиратта. Мисал өчен чит илләрдә дә менә шундый татарлар бар бит, алар үз брендларын булдырып, мәсәлән, шул ук без беләбез, Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә менә дигән Казан рестораны. Анда ул ят әйбер булып күренә, ул шуның белән кызыктыра ул. Милләттән тормый, ул фәкать менә концепциядән җитәкчедән тора. Милли җанлы булса, тәртип булачак. Юк икән. Тәҗрибәле кешедән сорап карыйк менә. Данил Сафаров гел куеп барасың хаталарны, кимедеме, арттымы соңгы 5 ел эчендә хаталар. Сез бик кырыс кешеләр җыйгансыз монда. Сез гел контрольдә тоту, җаваплылык, стандарт дип сөйләшәсез. Башкача өмет юк. Штраф сүз яңгырамады әле. Барып чыга шахсыз штрафкада. Миңа калса мондай теге башка күсәк белән бәрү белән алай татар теленә мәхәббәт уятып булмый. Брендка да, аш-суга да, башкасына да, кысты бургерларга да шуңа күрә престижны арттырырга кирәк монда. Татарларга арттырырга кирәк үзенең товарларының престижын, теленең престижының, субкультурасын дип әйтик инде. Руслар әгәр борчылалар икән инглиз сүзләре кергәненә, аларга русча товарларны яхшырак булдырырга кирәк. Русча мода булырга тиеш, русча престиж булырга тиеш. Син, Альберт, әйттең, ни дип, Дәүләт Думасында дип. Монда теге гаделлек эшен әйтергә кирәктер. Иң теге мәзәк кешеләрнең берсе урынды җәннәттә булсын диләр, мин дә белмим. Андый вакытта Жириновский әфәнде бик кайгырая шул. Ни өчен сайлау җиткән саен шул хәл иде, дөрес. Ни өчен мэр дип әйтәбез, градоначальник дип әйтмибез дип. Дөресен әйткәндә андый сүзләр күп ул. Дәүләт күләмендә дә кэшбэк, фәлән сүзләр алар янәшә бара коммерция белән, дөресен әйткәндә. Рифат, ни өчен сез каршы менә булай штрафлар кертеп, әйтик, мин менә бу сценарийдагы төшеп калган харит өтер өчен 1-2 сумны түләр идем, жәлләмәс идем. Чөнки мине үстерә беренче чиратта. Минемчә беренче чиратта ул тел бит әле менә ул кыйып куйган әйбер түгел. Ул тел үзгәрә тора. Бер заман ул хаталы була, икенче вакытта инде ул хатасыз була. Мәсәлән, фидакар сүзендә фидакар дип язган әле, фидакар дип язабыз. Менә бер генә мисал китереп узыйм, әйтик, менә Зөя утрау шәһәре дигән урын бар. Тарихи җирлек. Андагы эшмәкәрләргә сез анда килеп үзегезнең киоскыгызны куярга телисез икән, ул агачтан булырга тиеш, ул бер этаждан артмаска тиеш һәм аның менә bütün таләпләре бар. Шуның аркасында мөхит бик матур, бернинди шуарлык юк, гирляндалар юк. Теләмисен икән килмә. Бу да бик үзенә күрә мисал. Монда музей бирелә. Бит гадәттә без музейда яшәмибез, Аллага шөкер. Шуңа күрә минемчә булган әйберләр күбрәк булган саен менә китәсе килә. Менә кошарга килә. Нидер башка сулар белән кызыктырырга кирәк. Анда мәсәлән, салымнарны киметсәгез, bütün кеше минемчә бик теләп татарча язачак бүтәнсендә. Менә син үзең Альберт үзең әйтеп киттең, менә бургерларга каршы синеме? Ни өчен менә телдә бит инде хайп дигән сүз окей, фәлән фәсмәт. Алар бит телгә бик ятып торалар. Мин принципиаль рәвештә хәтта хәзерге көндә тыелган социаль челтәрдә дә сторис дип түгел, токмазалар дип сөйләшәм. Теләгәндә тавык була һәм күпкә матуррак, урынлырак та булачак дип ятам. Сез бигрәк консерватив партнер сайлагансыз бу тапшырма. Шулай булып чыкты әле. Шулай булып чыкты. Чөнки мәсәлән бар яшьләр, мәсәлән сез әле Абика, Даваника дигән кафеларга ничек каршы торырга дип, нәрсәсен каршы торасың? Бу иронияле. Бу бик шәп атама, иронияле бер атама шикелле бузалана. Бер яктан яхшы инде теге әби сүзе кергән бит, икенче яктан бу кимсетү кебек түгелме? Сүз уйнату, кысты бургер шикелле сүз уйнату бу. Данил бер генә әйбер, сүзне уйнатырга була. Бездә алынма сүзләр дөрестән дә күп. Татар телендә алар җитәрлек, фарсыдан, гарәптән кергән. Һәм алынма сүзләр бүгенге көндә норма. Дәваника исемле атамалар нәрсәсе белән аерыла һәм нәрсә белән куркыныч. Өстәмә генә булар әйтәдәс килә, монда берничә тапкыр ул фикер яңгырады, тел үзгәрүчән, җанлы һәм башка. Әмма онытмагыз, телдә күпчелек сөйли башласа, тора-бара ул нормага әйләнә. Кем монда филолог? Сез мине хуплыйсыз. Әгәр дә ул нормага күчте икән, кеше шулай сөйләшә һәм ул менә тел канунында шулай булып кала ул. Дәваника сүзе әдәби тел булып, Рифат шуны кертеп шигырьләр яза дигән сүз. Тенденциясе шундый була. Сез җәмәгать юмор хисын һәм иронияларны гомумән югалтып барасыз. Бу иронияле атама. Хайповый, менә 3нче тапкыр аталды бу сүз. Тагын бер сорау, менә атамаларда шундый кычкыра торган атамаларда хаталар бармы?
Алфавит хаталармы? Хәреф хаталары белмим анда. Урынсыз койрыклары, җ, барсы да менә у хәрефләрендә анда да хәтта бар. Мин ул вакытта Хәтта атамаларда да, монда элмә такталар турында бар, атамаларда да бар, кызганча каршы андый да бар. Хәреф хатасы да бар, менә татар хәрефләренең үзенчәлекләрен булмауы да. Мин дә ул вакытта әйтәм, бюджеты бу оешманың шундый шикләнгән булган, хәтта менә шушы теге фикерләргә җитеп бетмәгән акчасы дип көлеп әйтәм. Рифат яшьләр турында бик күп әйтте Данил, әлбәттә. Яшьләр арасында хаталы язучылар, журналистика һәм әдәбият өлкәсен алабыз. Барман ди кешеләр. Дөресен әйткәндә, хәзер менә үзем редактор булып эшләгән кеше буларак әйтәм, хатасыз язган кешеләр бик кадерле безнең өчен. Кадерле дигән сүз сирәк дигән сүз. Әлбәттә, менә бигрәк тә журналистлар, бигрәк тә блогерлар, аларга тиз кирәк, аларга нәрсәләр язып белгергә кирәк. Һәм алар инде әлбәттә хатамы, түгел микән карап тормыйлар. Тизлектән микән ул? Әллә белем җитмәүдән микән? Белем җитмәүдә бар инде монда әлбәттә, ләкин ашыкканда инде ул тагын бер кат укып та чыкмый. Менә укып чыкмасаң яңадан үзең язган әйбереңне. Анда профессионаллык мәсьәләсен кайтып калабыз. Профессионаллык да һәм бу телгә хөрмәт мәсьәләсе дә миңа калса. Ләйсән менә штраф салмыйча гына ничек дәрәҗәсен күтәреп була татар теленең? Карагыз, сез антитрендлар турында бик күп әйттегез, ләкин бит аның уңай плюс наклы дип әйтегәндә мисаллар да бар. Мисал өчен кайчандыр Coca-Cola региональ базарга татар исемнәре белән үзенең ичемлекләрен кертте. Икея мәсәлән шулай ук татар теленә хөрмәтле бөтен җиргә татарчалатып илмәтакталар, Чит ил компаниясе татар телен алганда нормаль итеп кабул итә һәм әйтергә кирәк, зур компанияләр гомумән менә региональ, этно җирлектә алар һәр вакытта да үзләрен нәкъ менә шушылай тота. Ягъни һәр вакытта да теге үзебезне кимсетеп, дәваника эшендә теге кемгәдер бәлки кирәп торга кирәк түгелдер. Җегетләр, кызлар, без бәлки ничәдер елдан соң гомумән дәваниксызда калырга мөмкинбез бит. Ягъни менә татарлыкны популярлаштыруда эшмәкәрләрнең роле нидә? Менә сез нәрсә эшли аласыз? Менә сез бөтенегез дә әйттегез Кыстыбургер турында. Ул Кыстыбургер бер яктан караганда без теге үзебездә теге бик каты татарлыкны уятсак, кемгәдер менә безнең әфәндегә ошамаган. Ләкин Кыстыбый бит инде. Безнең балалар ярата. Юк, карагыз. Беренчедән, Кыстыбый ул бәрәңге белән. Без итне кушабыз, Кыстыбый дип кушсак, без аны Кыстыбый дип кушсак, без хәзер бүтән тарихны бозабыз. Ашсуның тарихын бозабыз. Беренчедән, икенчедән, сине Кыстыбургер дип атаганда, бала булсынмы ул, эшпишмак фригә күчкәндә бала булсынмы ул, алар күрәләр дә, алар шул фри дигәнгә, бургер дигәнгә тартылалар. Ләкин килгәч, менюга карагач, әниятеләре традицион безнең ашларны, традицион безнең эшпишмакларны алалар һәм шуларны ашыйлар. Һәм аннан яңадан киләләр шул ризык өчен. Аны онытмаска кирәк. Теленә булай бутау кушу дөрес дип уйлыйсызмы? Хәтта ирония булганда да. Кыстыбургер шикелле. Һәм атама сайлауда таяну ноктасы. Миңа мәсәлән Кыстыбургер дигән атама күрә микән, мин нишләтәләр татар телен дип уйламаячакмын. Мин уйлармын, кара кызык уйлап чыгарганнар бит, ничек уйнатканнар диячәкмен. Һәм аннан гына татар теле бетми. Аннан гына бетә торган булса, ул инде белмим нәрсә буладыр аннары. Син инде заман белән атлый торган кеше, менә атама сайлаганда синеңчә таяну ноктасы нәрсә булырга тиеш? Миңа калса иң шәбе, мәсәлән, ул ниндидер бер үзеңнең милли атама, әмма дә ләкин башка аудиторияга да аңлашыла торган. Менә күрше дип әйттек. Мәсәлән, русларны сорасаң, русларның бик күбесе белә күрше дигән сүзне. Әле алар күршесе белән "О, привет, күрше" дип исәнләшергә дә мөмкиннәр, әмма кызык өчен генә. Шуңа күрә максималь дәрәҗәдә түбәтәй сүзен руслар белмиме? Әйтик. Әлбәттә белә. Ләкин нормаларга әйләнеп кайтыйк әле, мин алып баручы буларак. Сез мин бүгенге көндә йомшак норманың үрнәге кыскача гына. Йомшак кына эшли торган норманың берәр үрнәге сезнең күз алдыгы. Минем күз алдыгы буенча ул комиссия. Ул комиссия төзү. Бездә булай да булган комиссияләрме инде? Юк, махсус менә шушы илмә такталар һәм тәрҗемә үзенчәлекләренә игътибар итүче менә шушы махсус комиссия. Һәм ул нәрсә белән сугып торырга тиеш? Әйтәс килә инде штраф дип, менә сезнең авыздан да ул бер тапкыр чыкты. Штрафка күчәсе килми. Мәсәлән, ниндидер мәсәлән әйтәләр бит, теге нәрсәдер эшләгәнгә ташламалар бар. Ә менә буларга ташлама бирми торабыз әлегә. Шәһәр үрнәгендә там или республика күләмендә булсын. Мәсәлән шулай. Бу тема турында байтак сөйләшергә була, әмма нәтиҗәләр ясар вакыт җитте кебек. Монда җиңелчә генә нәтиҗә ясап булмый, бигрәк тә Данил миңа шулай усал итеп карап торган вакытта. Шулай да, кадерле дуслар, әлеге гади генә мәсьәлә дә ике яклы булып чыкты бит әле. Шуңа да карамастан,
Гадәттәгечә, барысы да үзебездән тора. Һәм татар телен, үзебезнең туган телебезне бары тик без үзебез генә зуррак, югарырак дәрәҗәгә күтәрә алабыз. Эшмәкәрләр өчен туган телебез кызыктырырлык һәм шул ук вакытта уңыш китерерлек булсын иде. Шундый теләктә сау булашабыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.